сәйер һәм шул ук вакытта мөгъҗизалы да булган 40 яшьлек юбилейлы туган көн бүген иске кулатка эшчеләр поселогында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Галия Абдулхак кызы Файзуллинага да килеп җитте. Бар якыннары бергә җыелып, аны бу юбилее белән котларга ашыгалар. Беренчеләрдән булып Новороссийск шәһәреннән абысы Илдар, тормыш иптәше Наташа, племяннигы Руслан, племянницасы Алина җылы теләкләрен җиткерәләр. Олыны олы, кешене кеше итә белгән, һәр кемгә ачык йөзле, киң күңелле, кадерле кешебез. Ишектән керергә үк һәр чак нурлы йөзең, тәмле телең, мул табының белән каршы аласың. Үз авызыңнан өзеп бирергә дә әзер бит син барысында. Синең сабырлыгың, мәрхәмәтлелегең һәр кемне таң калдыра. Шушы изге сыйфатларың өчен Ходай сине милләтә зурласын иде. Газизыбыз, ямьле кыш аенда тугангадыр, бигрәкләр дә олы җанлы, һәр кемгә ярдәмчел син. Сәламәттән дә сәламәт акыллы халык. Без дә шушы зирәк әйтемгә ияреп, сиңа тән-сихәте, озын гомер, бүгенгедәй зирәк акыл телибез. Кайгы-хәсрәтләрне күп кичкән йөрәгең әрнеп кысса да, уфтануларыңны сиздермисең, сер бирмисең, шаяртасың, көләсең. Кадерле без, син исән сау булсаң, күңелләребез күтәренке, тормышыбыз һаман да ямьле, бәхетле булыр. Киләчәктә дә безнең сүнмәс нурыбыз булып яшә. Син булганда җаннарыбыз тыныч, күңелебез күтәренке, өметле, ышанычлы булыр. Без синнән үрнәк, көч алып яшибез. Мәңге шундый яшь күңелле, җыр телле, кешелекле, мәрхәмәтле булып кал. Елап түгел, көлеп тугансыңдыр. Йөзеңдә кояш елмая. Синдәй кызлар үзгә бер ям исти, балкып торган нурлы дөньяга. Пак җаның борчу кичерсә дә, югалтмыйча рух ныклыгын, син яшисең ут шәшәге булып, сикәлтәле шаулы тормышның. Бәхет сине читләп үтеп китмәс, сабырлыкка ул да баш ия. Кояш кебек дөньяга нур сибеп, балкып яшә алда Галия. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, таянырлык, ышанычлы сеңелем бар, дип яшибез яннарыңда. Гел бергә, бердәм булып, матур балачак узып, эшләп, гөрләп, җырлап үстек, җырлап яшик, алда туганлы булып. Нинди генә хәл булмасын, туган ара бозылмасын, әни сүзе йөрәктә. Бу сүзләрнең көчен каплап, яшик туганлыкны саклап, антлар бирешмәсәк тә. Хөрмәтле Галия Абдулхаковна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Sağınıp kütken şaqta sizge iltə bu
ышанычлы булсын юлдашың, изелеп, сагынып, көткәндә рәхәт очрашуы. Булсын әйдә аралар, тик калмасын җаныда яралар. Сагынып көткән чакта сезгә илтә бу юллар. Булсын әйдә аралар, тик калмасын җаныда яралар. Сез көткәндә генә сезгә илтә бу юллар. Сез көткәндә генә сезгә илтә бу юллар. Галия Абдулхаковна Файзуллинаны матур юбилее белән апалары Халидә, Расимә гаиләсе белән, апасы Гөлфия улы Рифат белән дә котлап үз теләкләрен юлдылар. Якын туганыбыз, яраткан сеңелебез, син безнең өчен җирдәге йолдыз кебек. Йөзең һәр чак нурлы, ягымлы, мөлаем. Без туганнарың өчен җаныңны да кызганмыйсың. Һәр чак ярдәм кулыңны сузып, кадерләп, төпле киңәшләреңне биреп яшисең. Сине күреп бер сөйләшсәң, дөньялар яктыра, җаннар канатлана. Мул сыйлы өстәлләреңә, күпереп пешкән камыр ризыкларыңа, хуш исле чәйләреңә, сихәтле киңәшләреңне, тәмле сүзләреңне кушып биргәнгәме, йортың тагы да ямьлерәк күренә. Һәр чак безнең өчен борчылып, хәлләр белешеп торасың. Инде безгә чын туганнардай яратып эндәшәсең. Җан җылыңны безгә бүләк итүче кан кардәш булу өстенә тырыш, сабыр, мәрхәмәтле кояш кебек кеше дә син. Киләчәктә дә шундый сөйкемле, кеше күңелле, җылы куллы, йомшак телле, туган җанлыклы булып кал. Якыннарыңның уңышларына куанып яшәргә, бәхетле гомер кичерергә язсын сиңа. Гомер йомгакларын бергә сөтик, шатлык куанычларны уртак итик, кадерлебез. Шундый гади, эшкерсез, киң күңелле булганың өчен олы рәхмәт сиңа, кадерлебез. Дусны алмаштырып була, туган кан кардәше. Дустыбыз да, туганыбыз да син җаныбыз сердәше. Бәйрәмең белән котларга изләдек изге теләк. Ихлас хөрмәт, сөюебез булсын чаулы бүләк. Күпне күрдең, күпне кичтең, сынмадың, сыгылмадың, алдыңдагы киртәләрдән егылып абынмадың. Кырыш булып яшисең син, туганнар кадерен белеп. Ясын алда яшәргә ул бары елмаеп, көлеп. Хөрмәтле Галия Абдулхаковна, юбилеегез мөбарәк булсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Bulutlarga tasma uristirli yaşın, bulutlar üksep tüge aşı yaşın. Tuğanlıkның bir üzülse oraları, tüzel olmaz erilip sıkırar yaraları. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilise kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Yaşın sifat yuatsa da bulutlarını, bulmaz indi elektrey жылытпаны. Tuğan canlar tuğanlıklı yuğaltmasın, tuğan barda yatlar kilip yuatmasın. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen
сабырлы һәм тугры йөрәк туганнарга. Яшен һаман болытларны күзләп йөри, болытларны рәнҗеткәнен әллә белми. Туган белән туганлашу күркәм гадәт, туган җебен эзмәгәнне көтә җәннәт. Туган белән туган булып яшәү кирәк, шатлык килсә кайгы тисә туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара, сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән туган булып яшәү кирәк, шатлык килсә кайгы тисә туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара, сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара, сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Бүген юбилейгез көнне Галия Абдулхаковна Мәскәү шәһәреннән дә җылы теләкләр кабул итегез. Бу юлы дустыгыз Усманова Зөлфия, уллары Илгиз һәм Ильяс белән язганнар. Дуслык дигән матур хисне бер кайда да сатып алып булмый. Аны еллар аркылы сынап, чын күңел аша үткәреп кенә барлап һәм кадерләп яшәп була. Мин бу очракта бәхетле кеше. Чөнки арабызда чакрымнар булса да, минем өчен бик якын һәм сөекле булган дустым Галиям бар. Аның дустым гына да димәс идем. Ул минем үз бер кардәшем сыман ук бик якын миңа. Авыр чакларда да, шатлыкларда да беренче булып чакырмый килеп җитә. Кайгыларымны үз итеп, шатлыкларым белән сөенеп яши ул. Тәүлекнең кайсы вакытында гына шалтыратсам да, ул сабыр килеш тыйнап үз киңәшен бирә. Кирәк булса, шелтәсен дә өсти. Уңган куллы, тырыш дустым бер генә дә тик тора белми. Гел нидер эшләргә ашыга. Тәмле иттереп пешергән ризыклары белән кунаклар каршыларга ярата. Һәр вакыт сагынып кайткач аның белән күрешүләре генә ни торасың. Яраткан, кадерле дустым. Ихлас күңелдән сине бу матур юбилеең белән кайнар котлыймын. Раббым исәнлектә, саулыкта бары куанып яшәргә насыйп булсын. Без синең белән дуслар булып яшәвебезгә бик шатмын. Киләчәктә дә әлеге мөнәсәбәтләребез бозылмасын. Арабызда аңлашылмаулыклар килеп чыкмасын иде. 40 яшь тулды дустыма. Кытлап китергә булдык. Бүген табыннар артына туганнар, дуслар тулдык. Төрле була дус дигәннәр, чыннары, подделкасы. Безнең Галиябез әле иң әйбәт, акыллысы. Чын дус буларак үзе ул кайгыда килеп җитә. Шатлыклары булса әгәр, аны шундук үз итә. Дускайыбыз, теләгебез гомерең тыныч үтсен. Киләчәктә тигез, матур картлыгың килеп җитсен. Иң күркәм теләкләргә дә лаек син матурыбыз. Бәхетле бул, котлы булсын юбилеең алтыныбыз. Хөрмәтле Галия Абдулхаковна, юбилеегез мөбарәк булсын. Әлеге җырда бары сезнең хөрмәткә генә яңгырый. Күкләр миңа нинди эшләр өчен бүләк итеп сине тудырган. Бәхет бит ул синдәй дуслар белән атлап бару гомер юлыннан, атлап бару гомер юлыннан. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз кадерле. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз кадерле.
benim жылы кояшым Шатлыктан һәм сөенечтән генә Торсын синең бөтен тормышың Торсын синең бөтен тормышың Рәхмәт